Батыршин Азат Рафаил, начальник управления национального образования, Министерства образования и науки Республики Башкортостан. Сегодня мы прибыли с ответным визитом. Бүгін біз біздің қонақтарымызға республиканан қонақ болып келдік, дұрыс болар. Мәктәптің тәжірибесін қарарға һәм біздің республикаға болған ошо өлкәдә булган тәҗрибәләребездән бүлешергә һәм һезнең кунакчылыгыгызга, мәктәбегезгә без күреп бик шатбыз. Мәктәптең төрле юнәлештәрдә укырга яңа тенденциялар, яңа юнәлештәр, шуларны күреп һәм мәктәп бинаһында ук кергәндә ук яңа мәктәпкә карап, һезнең шатланып һәм үзебезнең ошо алган тәҗрибәләребезне үзебезнең мәктәпләргә, директорларга, кунак делегацияга килгәндә безнең менән 4 директор һәм министрстаннан безнең 3 коллега килде. Рәхмәт.